Hayırlı günler. Biz Tatar Edebiyatı klassigi, publitsiст, Жамағат ішіліклісі Ғазиз Қақының туына 145 ел толуға бағышлаған матбуғат конференциясына жиылдық. Һәм біздің қонақтарыбыз Захидуллина Дания Фатих қызы, филология фәннәре докторы, профессор, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы вице-президенті, Умаров Илхам Османұлы, филология фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы Галимжан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының язма мирас үзәге мөдире, Галимжанова Эльмира Мәхмүд қызы, филология фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы Галимжан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының текстология бүлеге мөдире. Бірінші Дания Фатиховна сезгә сүз бирәбез инде, сез әйтеп китсәгез иде менә Ғазиз Исхақиның татар әдәбиятындагы урыны хакында. Hayırlı gün, hürmetli kollegalar, jurnalistlar. Чыннан да бүгін біздің үшін үзенчәлекле көн. Біз бүгін Ғазиз Исхақиның тууына 145 ел толуға багышланган матбугат чарасына жиналдык. Гәрчә интернет шелтәрләрендә, төрле басмаларда аның туган көне 22 февраль яки 23 февраль булып йөри. Һәм менә без инде бүген үзенең көндәлекләренә, биографиясына, үз кулы белән язылган нигезләнеп, бу датаны төгәлләштерә алабыз, бу хатаны төзәтә алабыз. Ғазиз Исхақиның туган көне 23 февраль. Алга таба менә шушы дөрес дата һәр урында кулланылса иде, һәм бу шулай ук Ғазиз Исхақига кагылышлы мәгълүматларны кайтаруның, аларны дөрестләүнең бер чарасыдыр. Ғазиз Исхақиның тууына 145 ел юбилей елы, ул әле безнең ел буена чаралар белән дәвам итәчәк, һәм 25-26 апрельдә Татарстан Фәннәр Академиясе Галимҗан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият, сәнгать институты бу юбилейга багышлап зур чаралар планлаштыра. Шулай да менә минем сүземне шундый сораудан башлыйсым килә. Ғазиз Исхақи ул озак вакытлар безнең халкыбызның мәдәни тарихыннан алып ташланган, юкка чыгарылган, тарихи хәтердән алып ташланган кеше буларак, менә без бүген Ғазиз Исхақига ничек карыйбыз һәм аның эшчәнлегенең кайсы якларына игътибар итәбез дигән сораудан башлап китәсем килә минем кыска гына. 300 ел буе муллалык иткән нәселдә 3нче бала булып дөньяга килгән Яуширмә авылында Ғазиз Исхақи, сез инде моны беләсез. Һәм күрәсең үзенең тумышы белән, гаиләсе белән менә шушы руханилык, мәгърифәтчелек юлыннан китәргә тиеш булгандыр. Шуңа күрә 5 яшеннән инде укый яза белгән шушы Ғаяз үзенең әнисеннән, үз тирә-яктагы мәктәп мәдрәсәләрдә белем алганнан соң 12 яшендә аны Чистай шәһәрендәге Закир Ишан Камаловка укырга җибәрәләр. Закир Камалов ул татар мәдәниятындагы иң билгеле ишан, суфи ишаннардан берсе. 15 яшендә ул Казанга китә, мондагы белем белән канәгатьләнмичә һәм Апанай мәдрәсәсенә керә. Ул белем аңа күрәсең яңаша, җәдид белемне башкаларга таратырга да мөмкинлек бирә. Инде 1897 елда менә 1887 елда ул инде Фатих Әмирханның әтисе Зариф хәзрәтнең мәдрәсәсендә яңаша, җәдидчә билем бирү белән шөгыльләнә башлый. Һәм хәтта рус газет журналларында да бу хакта мәгълүматлар бар. Һәм анда бу хезмәтте үзенә җитәрлек билем тупларга мөмкинлек бирми дип санап күрәсең, ул татар укытучылар мәктәбенә килеп керә. Анда Садри Максуди белән бер аралашып, Фуат Туктаров белән аралашып яши башлый. Һәм менә шушыннан ул милләткә хезмәт итү юлына аяк баса. 5нче елның мотор демократик җилләре исә баштаган чук, инде 1897 елда аның беренче әсәрләре басылып чыга.
1903 елда басып чыккан бай угылында ул үзенең шушы әсәрне ник язганын телгә алып, шушы әсәр белән мин халкымдагы миллият хиссен, миллият химиясын көчәйтергә телим, халкым үзгәрергә тиеш дип саныйм дигән кереш сүз белән чыгыш ясый. Бу вакытта әле 5нче елдагы газет-журналлар ачылачагыда татар яңарышына яңа бер рух өстәләчәге дә юк бит, күренми бит. Һәм менә шушы вакытта иң беренчеләрдән булып Гаяз Исхакый татар дөньяви классик әдәбиятын тудыруга киришеп китә. Аннары инде biz аның 1906 елда, 5нче елдагы мөмкинлектән файдаланып, башта Хөррият, аннары Таң йолдызы газетларын оештыруын, Таң йолдызының 1нче санында, 18 май санында берләшегездә тырышыгыз, тартышуда гына табарсың син үз хакын дип халкына мөрәҗәгать итүен, шушы мөрәҗәгатьтән İftihad-ı Müslimin partiyasının 3-nче съездында тартышуда гына табарсың үз хакыңны дигән лозунг итеп формалаштыруын күрәбез. Һәм аның үзенең тормышы да менә шушы лозунгка хезмәт итү, шушы лозунгка тәңгәл бер яшәү рәвеше булып күзаллана. Һәм Гаяз Исхакый әйтерсең лә үзенең гомере буе бер яктан татар әдәбиятын, әдәби сүзне, публицистиканы, үзенең халкын үзгәртү һәм аны милләт итеп берләштереп милләткә әйләндерү омтылышына хезмәткә куя. Һәм икенче яктан ул моның өчен һәр этабында, һәр фикере үзгәргән саен яңа бер чаралар эзли. Башта ул халыкка мөрәҗәгать итү, аңа үзенең кимчелекләрен күрсәтү һәм аны төзәтү юлларын күрсәтү белән шөгыльләнә. Әйтик, 200 елдан соң инкыйраз басып чыкканнан соң 2004 елда, 1904 елда инде татар әдәбиятының беренче прозаигы итеп санала баштаган Исхакый менә шушы юлда тора. Ләкин узакта үтми ул бу юлның дөрес түгеллеген, бу юл гына җитмәгәнлеген аңлый һәм инде тормышмы булулар белән, инде башка әсәрләре белән милләтне үзгәртүнең кеше яшьләрдә икәнлекне һәм яшь буын шушы милләткә яңа бер рух һәм яңа бер юл күрсәтә алачагын билгели. Аннары инде 1909 елдан аның фикерләре тагын үзгәреш кичерә һәм ул милләтне үзгәртү юлын милли яшәү рәвешенең матурлыгында, милли традицияларда, милли йола гадәтләрдә дип билгели башлый. Бигрәк тә бу Остаз Бикәдә, Мулла Бабай романнарында ачык чагыла. Һәм үзенең гомеренең соңына кадәр, менә 1954 елның 22 июленә кадәр, минем фикеремчә, ул шушы позициядә кала. Аның Татарның кызы дигән иң соңгы, иң көчле әсәрләреннән берсе ул менә шушы фикерне зур идея итеп күтәреп һәм башкаларга аңлатып язылган. Менә без Исхакыйны бүген шулай итеп күрәбез. Без аны шулай итеп күз аллыйбыз. Һәм Исхакыйның мирасы, аның әдәби әсәрләре, аның публицистикасы, аның көндәлекләре, хатлары, аның хакындагы истәлекләр кайткан саен аның менә шушы фигурасы, аның зурлыгы, аның татар яңарыш хәрәкәтенең әйдаманы булуы, аның милләтне берләштерүче һәм милләт конструкциясын ясаучы, моделен тудыручы булуы, ул көннән-көн ачыграк күренә бара. Шундый кереш сезгә. Рәхмәт. Илһам Госманович, сез әйтсәгез иде, менә мирасы хакында нинди яңа мәгълүматлар бар Исхакыйның мирасына багышлы? Рәхмәт, хәерле көн. Барыбыз да белгәнебезчә, Гаяз Исхакый үзенең гомеренең төп өлешен мөхаҗирлектә, читтә уздыра бит инде. Һәм аның вафатыннан соң аның кызы Сәгадәт Чыгытай язучының шәхси архив материалларын топлап, шулар нигезендә бер фонд оештыра. Ул Аяз Тахир Төркстан Идел Урал вакфы дип атала. Һәм
Шушы фонд материалларына нигезләнеп, безнең 90-нчы елларда инде Гаяз Хакыйның иҗаты үзенең асыл ватанында да өйрәнелә башлаган чорда фәнни эзләнүләр өчен, әдәби барыш өчен үзенә күрә бер нигез вазифасын башкаралар. 90-нчы елларда әлеге хәрәкәт башлангач, безнең галимнәр Төркиягә барып, әлеге документларның электрон копияларын алып, шулар нигезендә үзләренең фәнни мәкаләләрен, үзләренең фәнни юнәлештәге эшчәнлекләрен алып баралар әйткәнемчә. Һәм менә бу материаллар соңыннан 90-нчы елларда башланган Гаяз Хакыйның 15 томлык берләшмәсе өчен нигез булып торалар. 2008 елда әдипнең юбилей елында әлеге фондның җитәкчесе Түләй ханым Дуран Татарстанга килеп, республикага килеп, Казанга килеп, әлеге фонд архив материалларының электрон копиясын Тел, әдәбият һәм сәнгать институтына бүләк итә. Бу электрон копиялар турында сүз бара. Инде берникадәр вакыт үткәннән соң, монысы 2018 елның сентябрь айында Түләй Дуран ханым кабат Татарстанга визит белән килә һәм әлеге материалларның асыл нөсхәләрен, ягъни кагаз вариантларын Татарстан Фәннәр Академиясының Тел, әдәбият һәм сәнгать институтына тапшыра. Бүген бу материаллар язма мирас үзәге фондларында сакланалар. 135-нче фонд буларак безнең теркәлгән ул. Анда барлыгы 366 саклану берәмлеге хисаплана. Инде фондның нәрсәләрдән гыйбарәт булуы хакында сөйләүгә күчкәнче, менә Түләй Дуранның әлеге материалларны тапшыру барышында әйткән бер фикрен яңратасым килә. Ул минем хәтердә сакланып калган. Ул булай диде. Әлеге материаллар мин бик озак уйладым ди. Әлеге материаллар һич шиксез алга таба язучының асыл ватаны булган җирдә сакланырга тиешле, лаеклы дип тапшырды ул материалларны. Һәм әйткәнемчә, бу фонд нәрсәләрдән гыйбарәт? Менә 2022 елның план эше буларак ул фондны тасвирлау планга алынган иде. Тасвирлау һәм электрон форматка күчерү документларны, ягъни сканерлап аларның электрон форматын булдыру хакында сүз бара. Ул эш институт хезмәткәрләре тарафыннан башкарылды. Һәм шушы эшчәнлек нигезендә тасвир барлыкка килде, тасвирнама. Ул 5 бүлектән тора. Беренче бүлектә язучының иҗат мирасына мөнәсәбәтле язмалар тупланган, чыганаклар тупланган, ягъни әсәрләренең кулъязмалары, язучы үзе редакцияләгән, үзе төзәткән караламалары дип әйтик. Икенче тасвирламада аның эшчәнлеге белән бәйле, аның иҗтимагый сәяси эшчәнлеге белән бәйле материаллар, төрле оешмаларга мөрәҗәгатьләре, булар шулай ук оригинал автограф чыганаклар. Һәм өченчесендә Гаяз Хакыйның үзе белән аралашкан кешеләргә, чырдашларына язылган хатлары, переписка дип әйтәбез инде. Беләбез, ул Финляндиядә яшәгән Зиннәт Вафиннар гаиләсе белән нык элемтәдә торган. Аннары аның кызы Халидә Вафина белән язышкан хатлары, Америка консуллыгына, Азәрбайҗан язучылар берлегенә язылган хатлары һәм башкалар. Һәм алдагы тасвирлама, ул безнең 4-нче өлешне тәшкил итә. Ул да булса фотографиялар, фотосурәтләр.
Бу шактый нинең архивның, шәхси архивның шактый бай өлеше. Бу фотографияларга гына карап та без Гаяз Исхакыйның Төркиядәге нинди актив тормышын, сәяси, иҗтимагый җәһәттән нинди актив тормыш алып барганлыгын чамаларга күрергә мөмкин. Монда Япониядә да, Кобеда, Әйтегәндә, Муктенда, Берлинда, Германиядә, Төркиянең үзендә һәм башка төбәкләрдә төшкән фотографиялар һәм бердән алар әдипнең көндәлек тормышын күрсәтеп торсалар, көндәлек тормышы хронологиясын ачып бирсәләр, икенче яктан ул кемнәр белән аралашкан, бергәлектә төшкән фотографиялар биредә урын алганнар. Аларның саны 58 саклану берәмлеге менә бу фотографиялар. Һәм шушы фотографияларга нигезләнеп, менә Тел әдәбият сәнгать институтында шундый китап дөнья күргән иде. Гаяз Исхакый фотография дип атала. Монда менә күпчелек материаллар аның архивыннан алынган һәм башка шәхси архивлардан алынган, Гаяз Исхакый иҗатын өйрәнгән галим-галәмәләрнең архивларыннан да алынган фотосурәтләр биредә урын алган. Инде менә бу материаллар Татар дөньясы өчен, татар кешесе өчен кайсы ягы белән, Татарстан өчен кайсы ягы белән кадерле, игътибарга лаеклы соң. Менә минем бер-бергә игътибар итәсем килә, Гаяз Исхакыйның материаллары тупланган башка фондлар да булырга мөмкин. Теге яки бу оешмаларда. Әйтик, аның чыккан басмалары туплаган айыме. Яисә ул язган кемнәргәдер адресланган хатлар да булырга мөмкин, аның үз кулы белән язылган хатлар нигезендә фондлар оеша. Әмма безнең өчен бу Тел әдәбият һәм сәнгать институтында саклана торган материалларның үзенчәлеге шунда ки, алар язучының шәхси архивы. Ягъни аларга карап без әдипнең иҗат һәм сәяси иҗтимагый эшчәнлек лабораториясын хакында сүз йөртә алабыз. Аның көндәлек яшәү рәвеше турында сүз йөртә алабыз. Әгәр дә инде бу материалларны әлеге шәхеснең үзе җыйганлыгында искә алсак, без беләбез бит инде, кайсы әйберләр игътибарга лаек, кайсы әйберләр сакланып калырга тиеш, булар бөтенсе дә уйланылып эшләнелә мондый шәхесләрбез тарафыннан. Һәм менә шуларында искә алганнан соң бу материалларның Татарстан өчен бәхәсез бер чыганак булуы хакында сөйләргә нигез бар. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сораулар булса. Илмир Мәхмүтовның Гаяз Исхакыйның нинди басмалары әзерләнә? Шулар хакында әйтсәгез иде. Хәерле көннәр барчагызга да. Татарстан Фәннәр Академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел әдәбият һәм сәнгать институты тарафыннан Гаяз Исхакыйның язма мирасын барлау, туплау һәм өйрәнү өлкәсендә шактый гына зур эшләр башкарылды. Мәгълүм булганча, сез инде аның белән таныш, 2014 елда Гаяз Исхакыйның 15 томлы әсәрләре туплау һәм бастырып чыгару эше төгәлләнгән иде. Әлегә күп томлыкта Гаяз Исхакыйның ул елларда мәгълүм һәм табылырга мөмкин булган барлык әсәрләре, ягъни әдәби һәм публицистик әсәрләр, аның тормышына һәм иҗатына караган документлар, истәлекләр, хатлар, автобиографик язмалар барысы да шушы 15 томлыкка тупланып урнаштырылганнар иде. Әлегә томлык татар әдәбиятында, татар әдәбияты тарихында шушы күләмдә, шушы зур күләмдә бастырылган беренче 15 томлык иде. Һәм әлеге басманы әзерләгәндә безнең институт язма мирас үзәгендә Гаяз Исхаков фондында сакланган материаллар кулланылган иделәр, һәм шулай ук Татарстан Республикасының милли архивы, милли музее, шулай ук Максим Горький исемендәге музейда Ибраһим Нуруллин фондындагы материаллар да файдаланылган иделәр.
Шулай ук күп томлыкны әзерләү барышында безнең институт җитәкчелеге һәм айрым хезмәткәрләрнең тырышлыгы белән дә материаллар тупландылар. Безнең ил газеталары, Маяк газеталарының Казанда булмаган саннарының күчермәләре Мәскәү, Петербург китапханәләреннән алынган иделәр. Шулай ук яңа милли юл, Төрек йорты, Сиратул Мустақим кебек газета журналларының да күчермәләре Зөфәр Абирәмиев тырышлыгы белән Төркиядән кайтартылганнар иде. Шулай ук әдәби әсәрләре, аның хатлары һәм кайбер язмалар да Лена Гайнановалар, Нурмөхәммәд Кисамовлар тырышлыгы белән булдырылган иделәр. Бүгенге көндә дә әдипнең эшчәнлеген туплау, барлау һәм өйрәнү эше эзлекле рәвештә алып барыла. Әдипнең 130 һәм 140 еллыгы уңаеннан институт аның бу юбилейларын зур конференциялар белән каршы алган иде һәм шушы конференциялар уңаеннан безнең конференция материаллары җыентыкларыннан торган менә 2 җыентык басылып чыкты һәм 2 буклет басылган иде. Һәм менә Илһам Госман улы таныштырып киткәнчә Исхакый фотография дигән җыентык дөнья күргән иде. Һәм шулай ук безнең рухи мирас эзләнүләр һәм табышлар сериясеннән менә алдыгызда күренгәнчә Гаяз Исхакыйның әле менә 15 томлыкка керми калган дип әйтик, инде яңа табылган материаллардан торган җыентык та әзерләнеп дөнья күргән иде. Илһам Госман улы таныштырып китте инде менә хәзер бүгенге көндәге безнең институттагы Исхакый фондының торышы белән шушы 2018 елда кайтартылган материаллар арасында иң кыйммәтлесе һәм бүгенге көн өчен иң әһәмиятлесе күп урынны алып торган материалларның берсе аның шәхси көндәлекләре. Әлеге көндәлекләр вакыт аралыгы кыйммәтен Гаяз Исхакый үзе дә васиятнамәсендә аның кыйммәтен искәртеп үтә һәм васиятнамәдә үзенең иң зур байлыгы буларак шушы көндәлекләрне күрсәтә һәм аларны үз дәүләтебез булса гыйльми академияга тапшыруларын һәм киләчәктәге әлеге көндәлекләрнең өйрәнелеп матбугатта басылып чыгуларын васият итеп калдыра. Әлеге көндәлекләр зур вакыт аралыгын били, алар 1919 елның гыйнварыннан алып 1953 елның 10 ноябрына кадәр алып барылган көндәлекләр һәм бу чорда белгәнебезчә Гаяз Исхакый 1919 елда милләт мәнфәгатьләрен кайгыртып Версаль сулых конференциясына чыгып китә һәм шушы вакыт аралыгы чагыла шушы көндәлекләрдә һәм үзенең соңгы көннәренә кадәр әлеге көндәлекләрне алып бара. Әлеге көндәлекләр 2 өлештән тора дип әйтер идем. Аларның беренче өлеше аның Төркиягә кадәрге чор, ягъни 1919 елдан алып 1934 елга кадәр алып барылган көндәлекләр. Һәм икенче өлеше аның Төркия чоры дип карыйбыз. Төркия чорында ул 1944 елдан алып яңа баштан алып бара көндәлекләрне һәм яңа баштан улаларны исемли һәм Истанбулдагы хатирә дәфтәрләрем дип исемли улаларны. Алар барлыгы 23 дәфтәр. Беренче өлеше 23 дәфтәрдән, икенче өлеше 19 дәфтәрдән тора. Әлеге 2 өлештән торган көндәлекләрнең 33 елдан алып 44 елга кадәрге аралыктагы көндәлекләре кызганычка каршы аның югала һәм бу көндәлекләре хакында ул үзенең васиятнамәсендә дә әйтеп уза. Икенче бөтен дөнья сугышы вакытында әлеге көндәлекләрем югалды дип искәртеп үтә ул. Бүгенге көндә көндәлекләрнең 42 дәфтәре, хатирә дәфтәрләре дип әйтәбез инде, бар. Аларның 41-е безнең
туган якларына безгә кайтып ирешелде. Аларның беренчесе билгесез югалган. Икенче һәм өченче, бүгенге көндә икенче һәм өченче дәфтәрләре Татарстан Республикасының Милли музеенда сакланалар. Калган 29-ы Татарстан Фәннәр Академиясының Тел, Әдәбият һәм сәнгать институтының язма мирас үзәгендә сакланалар. Гаяз Исхакыйның васияте бүгенге көндә үтәлде дип әйтергә мөмкиндер. Чөнки әйткәнебезчә 2018 елда әлеге көндәлекләрнең төп нөсхәләре Фәннәр Академиясына тапшырылып, безнең мирас ханәгә килеп кергәннән алар әлеге көндәлекләр тасвирландылар һәм фондка урнаштырылдылар. Бүгенге көндә институтның текстология бүлеге хезмәткәрләре тарафыннан әлеге көндәлекләрне өйрәнү һәм басмага әзерләү эше актив рәвештә алып барыла. Әлеге авыр һәм җаваплы эшне безнең инде тәҗрибәле текстолог галимнәребез Әнисә Алиева, Фәния Файзуллина һәм Гөлширә Ханнановалар бу эшне башкаралар. Әлеге басмалар текстологик яктан текстлар эшкәртелеп, аларга сүзлекләр төзелеп, текстларда очраган вакыйгаларга, шәхесләргә, географик атамаларга тәфсилле искәрмә һәм аңлатмалар бирелеп, фәнни басма рәвешендә берничә китаптан торган басма булыр дип планлаштырыла. Әлеге җыентыкның беренче китабы әзер. Ул 24-25 апрель көннәрендә Гаяз Исхакыйның 145 еллык юбилее уңаеннан үткәреләчәк. 3нче халыкара семинар үткән көннәрдә басылып чыгып, укучы кулына барып ирешер дигән өметтә калабыз. Әлеге көндәлекләргә киңрәк тукталып үтсәң, әлеге җыентыкта беренче китапка аның 1919 елның апреленнән, ягъни аның Япониядә, Токиодагы яшәү вакытыннан алып, 1920 елның 10 мартына аның Парижга барып җитү вакыйгаларын үз иченә ала әлеге җыентык беренче китап. Һәм бу китап инде безнең 300 битлек дип планлаштырыла инде. Һәм шушы чорда бәйле менә безнең фондта сакланган фотосурәтләр һәм документлар һәм язмалар белән китап тагы да баетылып тәкъдим ителәчәк. Нәрсә әйтергә кирәк? Мира ханым, монда бу китаплар турында күп сөйләргә мөмкиндер инде. Сез бәлки журналистларның сораулары бардыр. Әйе, рәхим итегез минем. Әйе. Генә бер сүз әйтеп алыйм әле. Шулай ук тагын бер басма әзерләнә. Галимҗан Ибраһим Исәнбәев Тел, Әдәбият һәм сәнгать институтында. Журналистлар күргәннәрдер. Без шундый басманы Галимҗан Ибраһимовның юбилеена әзерләгән идек. Без татарбыз дигән исем белән ике телдә, рус һәм татар телендә язучының милли үзаң, миллият мәсьәләләренә багышланган язмаларыннан менә нәкъ шундый ук басма әзерләнде Гаяз Исхакый буенча да, һәм аның нәкъ менә милли үзаң, миллият, милли үзаңны ничек тәрбияләргә, ничек булдырырга, менә шушы мәсьәләләргә кагылган публицистик язмаларыннан рус һәм татар телендәге басма шулай ук 25-26 апрельләрдә инде укучы кулына барып ирешер дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Сораулар булса, кемсә әйт. Зилә Мөбәрәкшина, менә шундый сорау туды. Сез бик кызыктырып сөйләдегез көндәлекләр турында. Менә ничек уйлыйсыз, шушы көндәлекләрдә менә киләчәктә дип әйтик инде, шушы көндәлекләргә нигезләнеп фильм яисә спектакль төшереп күрсәтеп булыр иде микән? Әлбәттә, бу киләчәк эше. Һәм менә шуны да әйтәсем килгән иде, чыннан да көндәлекләр кызыклы һәм мавыктыргыч язучы теле белән язылганнар. Аларны
бер туктаусыз ниндидер әсәр укыган кебек укып чыгарга мөмкин һәм инде ул шушы Исхакый белән бәйле аның мөхаҗирлектәге тормышы һәм иҗаты белән бәйле вакыйгалар белән мавыктыргыч рәвештә язылганнар. Мөмкин. Кызыксынучылар юкмы? Әлегә. Әлегә китап дөнья күрмәде. Юк, менә Кызыксынучылар гомумән булып иҗаты күпләнә. турында кызыксынучылар бармы икән? Дания ханым, бәлки сезгәдер инде. Мәсәлән, бәлки сезнең ишеткән бардыр режиссерлар, бәлки кызыксыналар. Мин уйлыйм, әле Гаяз Исхакыйның сәнгатьнең төрле төрләренә кайту вакыты алдадыр. Чөнки аның кайтуы да бик тиз генә булды һәм без менә һаман 15 томлыкны караган саен нинди зур эш башкарылган һәм без аның мирасын зур 15 том итеп татар халкына бүләк иткәнбез, ләкин бу 15 том әле халык тарафыннан кабул ителеп, аңланылып бетә алмый дигән фикергә киләбез. Менә үз вакытында Татарстан Фәннәр академиясын оештыручы Мансур Хасанович Хасанов шушы мирас кайта башлагач, язучының әдәби иҗатына 4 кандидатлык диссертациясе яздыра. Һәм аның әдәби иҗаты шушы диссертациялар аша фәнни әйләнешкә керә һәм без бүген мәктәпләрдә, вузларда аның иҗатына әтрафлы, тирән бәяләрне күрә алабыз. Кызганычка каршы, язучының сәяси, тарихи, публицистик эшчәнлеге менә шул рәвешле фән тарафыннан җитәрлек өйрәнелгән дип булмый. Менә мин уйлыйм, гомумән Гаяз Исхакый шәхес буларак гаять кызык шәхес. Һәм без әле аның көндәлекләре белән дә, аның әсәрләрен укып, һәр буын татар кешесе алга барган саен әле аны үзенчә ачачак, яңача ачачак дип. Һәм Гаяз Исхакый кадәр дөнья күләмендә татар кешесе буларак, менә татарлыкны яклап, шул кадәр күп йөргән, илләр гизгән башка кешене дә табу читен. Һәм аның биографиясы гына да, хәтта көндөлекләренә карамаганда да, кинофильмнар, ниндидер фильмнар, башка сәнгатьләр тарафыннан, бәлки хәтта ниндидер рок-опералар, ниндидер балетлар эчендә нигез була ала, бәлки әкренләп ул шулай булыр да. Рәхмәт, Сөембик ханым. Сездә Истәп кенә бер генә фикер әйтим инде. Менә бу көндәлекләр турында сүз чыккач, истәп әйтәсем килә. Гаяз Исхакыйның шәхси фондында тагын бер кызык материал бар. Ул да булса Сәгъдәт Чыгытайның көндәлекләре. Ул 32 дәфтәрдән гыйбарәт. 32 дәфтәр, калын дәфтәрләр, алман телендә язылган һәм бер өлеше аның гарәп графикасында төрек телендә язылган. Алар шулай ук аның Сәгъдәт Чыгытайның вафатына кадәр, ул 1989 елда вафат була. Көндәлекләре аның 1988 елга кадәр алып барылган. Һәм бу көндәлекләрдә аның үзенең шәхси тормышыннан тыш әле атасы белән мөнәсәбәтләре дип әйтик, аралашулары, һәм бик кызыл материал буларак Гаяз Исхакыйның соңгы вафатына кадәр соңгы көннәре тасвирланган өлешләр бар. Менә аларны өйрәнеп фәнни әйләнешкә һәм гомумән әдәби әйләнешкә кертү ул алда торган бурычларның берсе. Рәхмәт, Сөембик ханым. Менә сез күп кенә көндәлектәре шактый күп санайтты, зур санайтты, алар югалды дейсез. Алар барыбер табылмадымы? Ул югалган көндәлекләре. Югалган көндәлекләре хакында Гаяз Исхакый үзе дә менә васиятнамәсендә әйтә, алар сугыш вакытында югалдылар ди. Аларны табу мөмкинлеге юктыр дип уйлыйм. Анасы менә бу көндәлекләрдә мөгаен безгә билгеле булмаган вакыйгалар да бардыр. Алар белән өйрәнеп, шушы тарихи вакыйгаларга ачыклык кертеп булмыймы? Әлбәттә, менә бу көндәлекләрне өйрәнү процессында дип әйтик инде, Гаяз Исхакыйга бәйле шактый гына фактлар ачыклана килә, аның тормышы, мөхаҗирлектәге эшчәнлеге, тормышы хакындагы томамлы калган вакыйгаларны ачыкларга да мөмкинлек булыр дип ышанам.
Менә Дания Фатыйховна әйтеп китте бит инде, менә аның туган көнендә бу тап йөртү бар 22-се, 23-е дип ул көндәлекләрендә ул ачык рәвештә үзе яза. Мин 23 февральдә искечә 10 февральдә туганмын ди. Һәм тагы бер моментны гына әйтеп үтәсем килә, шушы көндәлекләренә таянып әйтәм инде бу фикерне мин. Матбугатта да безнең шундый фикер бар. Гаяз Исхакый мөхаҗирлеккә 1918 елда чыгып китә дигән. Менә бу көндәлекләре безгә тагы да ачыклык кертте. Үзе дә әйтә бит инде Версаль солы конференциясына чыкканнан алып мин көндәлекләрне алып барам һәм мин ул сәфәргә чыктым 24 январда дип әйтә. Ул Харбинга барып җитә мартның 19 елның, ул Харбинга барып җитә, 1919 елның март урталарында барып җитә. Шуңа күрә 19 елдан аны мөхаҗирлек чоры башлана дисәк дөресрәк булыр иде. Яхшы, тагын дисораулар бар. Дания Фатыйховна, нинди чаралар узачак, шулар хакында әйтә алмассызмы икән? Әлбәттә, менә Исхакый шәхесе шул хәтле зур, менә әле мин беләм, Татарстанда Камал театрында Тормышмы бу дигән спектакль бара, һәм кешеләр бик рәхәтләнеп, яшьләр йөриләр, безнең дә институтларыбыздан экскурсия рәвешендә теге төркем барып кайттылар. Гаяз Исхакый фән өлкәсендә генә түгел, гомумән төрле өлкәләрдә төрле үзенчәлекләр белән халыкка популярлаштырылырга тиештер. Шушы көннәрдә генә безнең институтта да һәм Татарстан Язучылар союзына бер тәкъдим керде. Ул Төркиядәге Кардәш каләмнәр журналы бер санны Гаяз Исхакый иҗатына багышлап чыгарырга җыена һәм без анда шулай ук материаллар туплап бирдек. Димәк, төрки дөньяга Кардәш каләмнәрнең бер саны шулай ук Исхакый исеме белән чыгачак. Безнең үзебезнең чараларыбызга килгәндә төп чараларны без Тукай туган көнгә туры китердек. Бу инде җылы вакыт, кунаклар килү өчен дә яхшы вакыт. Туган тел көне, татар теле көне буларак та безнең бәйрәм ителә торган вакыт. Безнең анда халыкара семинар, татар фәне белән бәйле халыкара семинар һәм Гаяз Исхакый иҗатына багышланган фәнни сөйләшү конференция булыр дип уйлыйбыз без. Һәм шушы конференция кысаларында без инде яңа басмаларны, бүген телгә алынган көндәлекләрнең беренче басмасын, әлеге дә баягы публицистик ике телдәге басманы, тагын кайбер бәлки башка мәгълүматларны халыкка җиткерербез. Бу конференцияга безнең Төркиядән бик актив катнашырга теләүче галимнәр бар һәм нәкъ менә Гаяз Исхакыйның Төркиядә мирасын өйрәнеп диссертациялар язган, аны вузларда укыта торган зур галимнәр менә шушы чараларда катнашырга теләк белдерделәр. Безнең фикеребезчә, апрель айында була торган чара фәнни яктан ул инде моңа кадәр бәлки безнең Исхакый турында белгәннәребезне тагын да тулыландырыр һәм Исхакыйга караган яңа мәгълүматлар да алып кайтыр дип өметләнәбез. Сораулар бармы? Энҗе Басирова тележурналы. Менә ул бит инде чит илләрдә күп булган, Төркия дисез, Япония, этик Парижда аның иҗаты белән кызыксынучылар, өйрәнүче галимнәр бармы? Рәхмәт. Әлбәттә, Исхакый зур фигура һәм менә бу очракта мин инде Төркия галимнәренең махсус өйрәнүләре турында әйтәм, диссертациялар рәвешендә өйрәнүләре турында әйтәм. Гаяз Исхакыйның Ерак Көнчыгыштагы, Япониядагы эшчәнлеге, чыгышлары, андагы очрашулары турындагы мәгълүматлар безнең 15 томлык эчендә кайтты. Һәм сез анда әлеге мәгълүматлар белән шактый тулы таныша аласыз һәм алар күпмедер күләмдә Татарстанда, башка җирләрдә яшәүче галимнәр тарафыннан теге шәрехләнде, фәнни мәкаләләр рәвешендә дә басылдылар.
Шул ук вакытта Исхакый шәхесе шул хәтле каршылыклы шәхес аерым бер юнәлешләрдә бүген дә әле актаплар, аның тормыш позициясын аңларга тырышулар бар. Шуңа күрә мин уйлыйм, Исхакый шәхесе, менә аның мирасы күп булып, зур булып Татарстанга кайткан булса да, Исхакый шәхесе хакында аерым бер фикерләр, аерым бер карашлар, аерым бер төгәлләштерүләр, алар әле еллар дәвамында кайтачаклар һәм безгә җиткереләчәкләр. Рәхмәт. Бармы? Һәм Дания ханым, сез ничек уйлыйсыз, менә исемен мәңгеләштерү өчен нинди нәрсә сез үзегез тәкъдим итер идегез? Нинди нәрсә эшләргә кирәк? Сезнең фикерегезчә, хыял. Менә минем бер зур хыялым бар. Безнең Мәҗит, гафу итегез, Шиһабетдин Мәрҗәнигә шул хәтле матур ак мәрмәр таш һәйкәл тора. Менә шул һәйкәлдән әз генә алга китүгә без Гаяз Исхакый укыган татар укытучылар мәктәбе каршына килеп басабыз. Мин менә шушы Мәрҗәнидән соң икенче ак мәрмәр һәйкәл Гаяз Исхакыйга булсын иде дим. Аннары әз генә китсәк, без Захир Бигиев укыган Күлбуе мәдрәсәсенә килеп чыгабыз, шулай бит Илһам Госманович. Һәм менә ул яр буе, ул әйтерсең лә менә шушы шәхесләрнең бер төзелгән дисбесен хәтерләтә. Аларның һәрберсенең шушы яр буенда изе калган һәм ул из әле һаман да җылыдыр кебек тоела миңа. Бәлки киләсе юбилейларына менә шундый ак мәрмәр һәйкәл, Мәрҗәнинеке кебек ак мәрмәр һәйкәл басса Исхакыйга, ул безнең аңа булган хөрмәтебезне күрсәтер иде. Шул вакытта мин уйлыйм, менә без бит аерым бер шәхесләрнең иҗатын, тирәнтен, фундаменталь өйрәнүче фән оешмасыннан. Ләкин язучының яшәтү өчен бик күп кешеләрнең, бик күп юнәлештәге белгечләрнең бергәләп эшләве кирәк. Гаяз Исхакыйның иҗатын рәссамнар да, сәнгать әһелләре дә, режиссерлар да, театр белгечләре дә һәр даим игътибарда тотканда гына без аның иҗатының чын мәгънәсендә яшь буыннарны тәрбияли торган, аларга Исхакый теләгән фикерләрне, идеяларны, карашларны җиткерә торган иҗат булуын күрә алырбыз. Мәсәлән, бездә Габдулла Тукай иҗатын өйрәнү шул кадәр югары биеклеккә куелган, хәтта мин менә кайчак журналистларның татар әдәбияты, татар мәдәнияте Габдулла Тукайдан башлана дигән сүзен ишетеп сискәнеп куям. Чөнки ул Габдулла Тукайдан башланмый. Анда бит әле безнең Кыйса Юсуфлар, Кылгалиләр бар, без алай дип үзебезне шиклибез. Ләкин икенче яктан бу күренеш шул хәтле яхшы күренеш. Димәк, без Тукайны шул хәтле яхшы беләбез һәм Тукай иҗаты ул инде татар мәдәниятенең аерылгысыз бер символына әйләнгән. Әгәр без татар мәдәниятендәге Исхакыйның урыны турында сөйләшсәк, Тукай белән Исхакый алар бер дәрәҗәдә тора торган биеклекләр. Чөнки Исхакый ул татар әдәбиятын, дөньяви татар әдәбиятын һәм татар иҗади аңын, татар милли үз аңын формалаштырган иң олы шәхесебез. Шуңа күрә мин киләчәктә менә Гаяз Исхакыйның иҗаты, аның тормышы, аның карашлары, аның фикерләре, аның теләк омтылышлары менә Габдулла Тукайныкы дәрәҗәсендә төрле яклап безнең татар укучысына, татар кешесенә барып җитсен иде дип телим. Ул шулай булыр, иншалла, чөнки моның өчен нигез бар, 15 томлык бар, аның әсәрләре инде кайтканнар. Галимҗан Ибраһимов түгел алайса, Тукай белән. Совет чорында бит шулай, әлегә кадәр шулай. Чөнки Совет чорында без Гаяз Исхакыйны белми идек. Әлбәттә, булай итеп бүлү ул инде ниндидер субъектив фикер. Ләкин әлбәттә, Галимҗан Ибраһимов ул
үзе зур шәхес һәм без аны язучы гына түгел, бәлки галим буларак татар дөньясында татар фәненең тел белеме булсын, тарихы булсын, әдәбият белеме булсын, әдәбият теориясе булсын, укыту проблемалары булсын, bütün юнәлешләрдә алда барган шәхес буларак беләбез. Ләкин әгәр без классик татар әдәбияты турында сөйлибез икән, Тукай белән янәшә Исхакый тора. Сораулар бармы? Минем бер сорауым бар иде. Менә безнең бит инде шул теге томниклар чыккач, шундый шул Галимҗан Ибраһимов буенча шундый фикерләр яңгырады. Аның биографиясенә кагылышлы кайбер өлешләр кермәгән дип әйтик инде, мәсәлән, матбугатта утырды яздылар инде, мәсәлән, Газиз Хакыйның кызы белән мөнәсәбәтләре катлаулырак булган дип әйтик. Менә монда андый өлешләр ул төшереп калдырыламы, әйтик, яки монда тулысынча ничек бар, без язучыны күрәчәкбез менә шәхес. Беләсезме, менә 15 томлык ул бит инде Гаяз Исхакый исеме әйтергә мөмкин булуга башлап эшләнгән 15 томлык. Һәм 15 томлыкка ул вакытта билгеле булган бүтән мирас кирип урнаша. Монда бернинди теге иллюстрация я булмаса нәрсәндер төшеп калдыру, нәрсәне дә булса кертмичә калдыру дигән фикер юк. Без Исхакый иҗатын мөмкин кадәр тулы итеп укучыга җиткерү бурычы белән эшләдек ул вакытта. Ләкин 15 томлык басылып чыгып тәмамланганчы ук Исхакый иҗатына караган яңа мәгълүматлар кайта башлады. Мәсәлән, без 15 томлыкта Исхакыйның Татарның кызы әсәрен күрмибез. Чөнки ул вакытта 15 томлык эшләнгәндә без әлеге әсәрнең барлыгын белми идек. Менә шундый мәгълүматлар бар. Әгәр бүген яңа баштан Исхакый күп томлыклары эшләнә башласа, мин уйлым 20 томлык бик рәхәтләнеп эшләнер иде. Ләкин бу һич кенә дә кемнәрнеңдер теләге белән, кемнәрнеңдер фикере белән кирми калган материаллар түгел. Булар өстәмә кайткан материаллар. Газета, журналлардан бигрәк тә менә 54нче елга кадәр ул бит инде чит илдә яши, һәм чит илдә дә бик актив эшчәнлек алып бара. Газета, журналлар оештыра, ача, аларга бик күп материаллар яза, еш кына башка псевдонимнар белән яза. Менә бу материаллар алар һаман кайта. Алар бүген дә кайталар. Һәм аларның кирми калуы 15 томлык эшләгәндә безнең алар турында белмәүебез белән генә аңлатыла. Алга таба керәчәк инде. Эшләбез, әйе. Менә сезнең сорауыгызга өстәмә рәвештә тагын әйтеп үтәсем килә. Бу көндәлекләргә мөнәсәбәте нигездә алар тулысынча биреләләр. Әмма бит-битенебездә аңлыйбыз, әйме, олы шәхесләр турында сүз бара. Аларның характерлары да гади генә булмаган. Моны дөрес итеп аңларга кирәк. Әйме, кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр дә бик җиңел генә аңлатылып бирелә алмый торгандыр. Чөнки без һәрберебез дә катлаулы. Һәр кеше үзе бер дөнья дигәндәй. Шуңа күрә миңа калса, мондый моментларның да чагылуы ул иҗатны тагын да байыта. Ул иҗатны, ул аның яшәешен, аның көн күрешен, ул ягъни әдип әйткән фикерләр турында тагын да төгәлрәк, тирәнрәк ачыкларга мөмкин бирә. Әмма мондый әйберләрне ниндидер теге русча сүз кулланыйк инде бу ишаракта дешевый пиар өчен түгел, дөрес аңлап бу әйберләргә бәя бирергә кирәк. Менә мондый өлешләрдә инде көндәлекнең безнең менә текстолог кызларыбыз, галимнәребез тиешенчә аңлатып, укучыга аңлайтып, мәсьәләләрнең контекстында карап бәя бирү сорала. Бармы сораулар? Минем сезгә бар иде. Аңлашылды. Илһам Османовичка бер сораум бар иде. Безнең вакытыбыз чыгып килә инде. Siz әйттегез менә Сәгъдәт Шагатайның көндәлекләре турында. Бу мәгълүмат ни дәрәҗәдә дөрестер? Менә Гаяз Исхакыйның соңгы сүзе "Мин ватанымдамы" булган дип шушындый матбугатта чыккан иде. Бер шагыйребез менә хәзер хәтерләмим, шигырь дә язганда кызаңа
әйе дип җавап бирә инде дип язылган иде. Күптән чыккан мәгълүмат. Менә бу хакта нәрсә дә булса әйтә аласызмы? Бу дөрес сүзләр микән? Әллә моны кабат өйрәнергә кирәкме? Мин бу хакта төгәл генә хәзер нәрсәдер ниндидер яңалык рәвешендә нәрсәдер әйтә алырмын дип уйламыйм. Менә бу материаллар әйткәнемчә Гаяз Хакыйның үзенең көндәлекләре һәм шул исәптән Сәгадәт Шагатайның көндәлекләре алар бит гади документлар, гади чыганаклар түгел. Ул документлар дип каралаймы, ягъни кешенең шәхси ихтыяҗлары. Монда ниндидер теләкләр генә түгел, узган тарихи вакыйгаларга да бер төрле мөнәсәбәт, бүгенге яшәешкә дә мөнәсәбәт, кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр әйме. Һәм аларга бәя биргәндә дә шушындый теге жанр төренә бәя бирүне дөрес итеп аңлап бу мәсьәләләрне ачыкларга кирәк дип уйлыйм. Яхшы, рәхмәт. Сораулар булмаса, төгәллегез әйтер сүзләрегез калмадымы? Яхшы, рәхмәт. Иншалла, апрель айында 25 алдыннан бәлки менә апрель айында безнең чарабыз алдыннан тагын бер очрашып алырбыз. Ул вакытта инде без көндәлекләрне дә, басмаларын да күрсәтә алырбыз. Кемнәр кунакка киләсендә төгәлрәк әйтә алырбыз. Әгәр чакырсагыз, бик рәхәтләнеп киләбез. Рәхмәт.